Россия Конституциясында біздің еліміз федератив дәулет деп аталған, әм аның субъектлары федератив яйсы башқа шартнамалар, договорлар негізінде әліге дәулетке кіре ала деп оққа қара білен язылған. Шулай болғаш, Татарстанның Россия білен вақалетлер бүліші турында шартнамат жүгі ешкіне де ғайры табиғи хәл түгіл. Керісінше, Конституция тарапынан расланған иқтияж болырға тиеш. Демек, ике арада шартнама түземеу, кімнердер тарапынан Россия Конституциясын саңға соқма болып шыға түгілмісің. Әгер Россия Федерациясын зор бір ғайлы етіп көз алдына кетерсек, Конституцияда қаралғанша Татарстан Республикасы бұл ғайлының рәсми акт шартнама білен расланған толы хұқықлы әғзәсі болырға тиеш деген сөз бұл. Әгер әлгі ике арадағы язылышу турындағы документ свидетельство о браке ролін өтеген шартнама болмаса, Татарстан өзін уақытлы квартирант үйдәш роліндегін айтып деяшақ. Соңғы йылларда модаға кірген никахсыз гражданский брак сожительство хәліне дучар етіләшәк. Мындай законсыз, документсыз ғайлелердің язмышы көп сирақта ни білен тәмамланғанын барыбызда яхшы білебіз. Екі арада түзілген мұндай шартнаманың келісуінің Татарстанға ғана түгіл, тулайым Россияға да нақ шулай ук керектігін айық ақылы һәркім аңлай тұрғандыр. Шындықта исә ол дәулетіміздің омыртқа сүйегін тәшкил еткен үй хужасы, ил хужасы болған федерал хакимиятқа көбірек керегірәктір дәле. Чөнки һәммә ғаилә әгъзасының федерация субъектының мәнфәгатьләрен, уй тиләкләрен исәпкә алган, һәр кемне кайгырткан илдәгенә тынычлык һәм муллык булуын ниһаять алар да аңларга тиештер бит. Дөрес, сирәк мирәк булса да, арабызда ул шартнама безгә нәрсә бирде соң дип әйтүчеләр дә ишетерәй. Әммә аларга җавап эзләп ерак йөрисе юк. Моның өчен договорлы Татарстаныбызның соңғы йылларда илебездәге иң алдынғы республикаға әйләнә баруын, аны инде Россияда ғына түгел, дөнья масштабында да тани башларын әйтү дә җитә. Бу уңышларның нигезендә нефть чыгараклары ята дип лаф рушы кара көндәшләргә дә җавабыбыз әзер. Нефть тә җир астыннан үзе генә чыкмый, үзеннән үзе чыкмый. Нефть химия гигантлары да үзләреннән үзләре барлыкка килмей. Вертолетлар, машиналар да безгә күктән төшмый. Игеннәр дә үзеннән үзе гөрләп үсмый. Болар һәммәсе дә шулай ук Татарстанда үткәрелә торган халыкара спорт бәйгеләре, икътисади форумнар, фәнни мәдәни ачышлар да халкыбызның тырыш хезмәт җимешләре. Ә кеше тырышып эшләсен өчен аның күңеленә ышаныч хисе салырга, аңа ихтирамлы булырга, аның белән тигез дәрәҗәдә торып сөйләшергә, аралашырга, аңлашып яшәргә кирәк. Мин боларны кемгә һәм ни өчен сөйлим соң әле? Билгеле, сезгә депутатларга гына түгел. Заманында декларация һәм конституция кабул иткән, референдум үткәргән һәм президентыбыздан ант кабул иткән дәүләт советының, халык сайлаган парламентыбызның тоткан юлы һәр вакыт ачык максатлары билгеле булды. Бөек Тукай әйтмешли, безнең хөр мәмләкәт, хөр Русиядә яшисебез килә. Россия дип аталган улы гаиләдә һәр халыкның, һәр өлкәнең, һәр республиканың рухи һәм матди ихтыяҗларын исәпкә алганда, аның жан авазын, теләк ниятләрен ишкәндә, аның таләпләре һәм тәкъдимләре белән исәпләшкәндә генә без үзебезне шундый дәүләттә яшибез дип әйтә алачакбыз. Чыгышымны Габдулла Тукайның моннан 104 ел элек вафатына бер нишә ай кала, бүгенге хәребезне алдан ук күреп, безгә васият итеп язып калдырган шигъри юллары белән тәмамлыйсым килә. Менә Тукай болай дип язган 2013 елны. Рус җирендә без әсәрле эзлебез, тарихында бер дә тапсыз көзгебез. Рус белән тормыш кичердек сайрашып, тел, лыгат вә әхлак алмашып. Бергә тормыш, бергәлек шиктән ашып, бергә шаярыштык вакытлар алмашып. Һич бетәрме тарихи бу бергәлек, без туган бер җепкә теркәлеп, без сугышта юлбарыстан көчлебез, без тынычта аттан артык эшлибез. Шул халыкның бу хукукка хаккы юк, хаклыбыз уртак ватанда шактый ук дигән Габдулла Тукай. Хөрмәтле депутатлар, игътибарыгызга тәкъдим ителгән мөрәҗәгать проекты сезнең тарафыннан яклау табар дип ышанып калабыз.